Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәт полицейскилары интернет мошенникның изенә төшкән. Мобилизацияләнгәннәргә гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Бөтен Россия ярышлары катнашучыларын тәбрикләделәр. Хәзерге вакытта интернет төп мәгълүмат чыганакларының берсе. Шелтәрдә дөрес мәгълүмат эзләү зур кыйммәткә ия. Аны җинаятьчеләр дә оста куллана. Хәзерге вакытта дистанцион мошенниклык арта. Алар җәзасыз кала алуларына ышана. Шуннан да аларны тоту бик авыр. Ләкин киләсе сюжетта түгел. Әлмәт полицейскилары Чиләбедә интернет мошенникның эзенә төшкән. Узган елның 26 апрелендә Әлмәттә яшәүче 23 яшьлек ханым Әлмәт полиция бүлегенең кизү частенә мөрәҗәгать итеп мошенниклык факты турында хәбәр иткән. Мөрәҗәгать итүче сүзләренчә, ул юлдашларны эзләүнең махсус сервисында сәфәр рәсмиләштергәндә алдана. Мөрәҗәгать итүче махсус мобиль кушымта аша Казанга посылка җибәрү өчен шофер таба. Аңа хезмәт түләү өчен гиперссылка килә, әмма анда узып банк картасы турында мәгълүматны керткәч, аның счетында булган барлык акчалар да юкка чыга. Зыян 5000 сум тәшкил иткән. Сотрудник уголовного розыска. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре бу дистанцион мошенниклыкны ачыклый. Җинаять кылуда полицейскийлар элек хөкем ителмәгән Чиләбе шәһәрендә яшәүче 17 яшьлек егетне ачыклаган һәм тоткарлаган. Житель города Челябинска. Полиция бүлегендә тоткарланган егет җинаять кылуны таный һәм интернетта тапкан схемасын сөйли. Виртуаль номерлар сатып алдым. Төрле хәбәрчеләрдә теркәлдем. Аннан фишинг сылтамасы төзеп, аны клиентларга җибәрә идем. Алар сылтама буенча үтеп, банк карталары мәгълүматларын керткәч, алардан акча салына иде. Далее с его карты списывались деньги. 2 ай эчендә егет 5 кешене алдарга өлгергән һәм 20 000 сумнан артык акча эшләгән. Акча шәхси ихтыяҗларга һәм күңел ачуларга сарыф ителә. Хәзерге вакытта ул шундый ук җинаятьләрнең катнашуында тикшерелә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча тикшерү бүлеге тикшерүләре тарафыннан Россия Федерациясе җинаять кодексының урлау статьясы буенча җинаятьче кузгатылган. Әлмәт районы буенча Россия Эчке эшләр министрлыгы бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Битараф булмаган әлмәтлеләр өлешчә мобилизацияләү барышында чакырылган гражданнарга гуманитар ярдәм җыюда катнашалар. Гуманитар ярдәм җыю пунктында без үзебездә булып кайттык. Регина Лагашованың әтисе әлеге проектның идея илһамчысы була. Ул үз теләге белән махсус хәрби операциядә катнашырга теләк белдерә. Буш кул белән бармас өчен хәрбиләргә гуманитар посылка җыярга тәкъдим итә. Собрали что-то для военных, и так мы собрали первую машину. И он уже, получается, папа с прицепом уехал туда своим ходом. Регина Лагашова принта реклама агентлыгы директоры. Оештыру сәләте ярдәмендә гаиләсе белән дусларын, танышларын һәм хезмәттәшләрен бергә туплый. Егетләребез үз бурычларын үтәгәндә алар артында ватандашлар тора икәнен белсеннәр өчен. Папа 58 лет ушел добровольцем. Я хочу, чтобы молодые люди гордились им, что он сделал такой поступок, не побоялся и показал пример. Шулай сентябрь азагында WhatsApp'та хәрбиләргә ирекле ярдәм күрсәтү төркеме оештырыла. Төркем шул кадәр тиз киңәйгән, икенче машина 2 атна эчендә үк тула. Беренче җыюларда ярдәм күрсәткән кешеләр алга табада ярдәм булырмы дип кызыксына башлый. Безнең гуманитар ярдәм егетләренең бер нәрсәсе дә юк дигәнне аңлатмый. Алар бөтен кирәкле әйберләр белән тәкъмин ителгән дип билгеләп үтә Регина Мөдәрис кызы. Не только городу спасибо, спасибо районам, кто собирает у себя где-то, они в клубах собирают помощь и привозят сюда, а мы уже отправляем. У них нет возможности туда довести. Һәрберсенең исемлек буенча нәрсәдер сатып алу мөмкинлеге бар. Шулай ук кыйммәтле җиһазлар истәмә ярдәм итеп китерелә. Мәсәлән, квадрокоптерлар, генераторлар, тепловизорлар, коллиматорлар. А это турникет, медицинский жгут, чтобы человек, солдат мог сам себе затянуть. Бу турникет 3D принтерда эшләнгән. Аны бераз тәмамларга гына калды. Төймәләр һәм койрык бастырып ясау. Акча һәм кирәкле әйберләр җыюдан тыш сугышчыларның рухын баетучы кешеләр дә бар. Әйтик, Акташтагы бер әби солдатлар өчен оек башлар бәйләп, һәр парга хат язып саклау дагасын салып җибәргән. Солдатлар үзләрен ялгыз түгел, аларга ышанычлы тыл булганын белсеннәр. Не обязательно обладать большими деньгами, чтобы помогать. У каждого есть возможность прийти помочь пошить сетки, допустим, прийти помочь там собрать что-то.
по сортировке. Вот кто не может помочь деньгами, они приходили сортировать. Они спрашивают, может девочки что-нибудь отвезти, привезти, забрать. Мобилизацияланучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү буенча гуманитар җыю пункты читтә калмаганнарга зур рәхмәт белдерә. Зур уртак эшкә кушылырга теләүчеләр Полевая 2 адресы буенча мөрәҗәгать итә ала. Азнакайда әниләр көненә багышланган тантаналы чара узды. Ана назы җирдән мәңгелек район һәм шәһәр мәдәният йортында оештырылган чара шул исем астында узды. Әниләрне хөрмәтләү чарасы хакында тулырак Эльмира Шарифуллина. Районда бүгенге көндә барысы 686 күп балалы әни исәптә тора. Алар арасында уллары махсус хәрби операциядә булган аналар. Унар 15-шәр бала тәрбияләүче әниләр дә бар. Чыннан да һәр кеше бүгенге көндә дөньяга килүе белән үк әтисенә, әнисенә рәхмәтле булырга тиеш. Аларга йөзләренә кызыллык китермичә, менә дөньяның бөтен рәхәтлекләрен күреп матур итеп яшәү һәм менә шушы дөньяда булган яхшылыкны күрә белергә өйрәтүчеләр дә безнең әти-әниләребез бит әле. Тантаналы чараны ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык әниләрне бәйрәм белән котлады. Күп балалы әниләргә бүләкләр тапшырды. Әниләребез алдында баш иябез, аларга исәнлек, саулык телибез. Алар һәр вакыт елмаеп торсыннар, һәр вакыт безгә көч дәр биреп торсыннар, һәр вакыт безнең белән бергә булсыннар, ширләмәсеннәр безнең әниләребез. Әгер авылында яшәүче Илсия Хәмзина күп балалы әни. Бүгенге көндә Хәмзиннар гаиләсендә 7 бала. Мәрьям, Мөхәммәд, Кадрия, Нурия, Гомәр, Мәдинә һәм Булат тәрбияләнә. Булатка әле 1 ай гына. Илсия Хәмзина дәрәҗәле дәүләт бүләгенә ана даны медаленә лаек булды. Улы кызыбыз быел Азнакайның политехникумына укырга керде, 1-нче курста укый. Малай 9-нчы класста. Кадрия безнең 6-нчы сыйныфта укый, Нурия 4-нче, Гомәр 2-нче класста укыйлар. Мәдинәгә безнең 2 яшь тула, бәләкәй Булатка әле 1 ай гына. Шундый ук бүләгиясе Инга Шарипова Сәпәй авылында яши. Тормыш иптәше Раил белән алар 5 ул тәрбиялиләр. Рамил, Рафаэль, Илмас, Ильяс һәм Рияз аларның зур ярдәмчеләре. Балаларым уңган, молодцы. Колыма эштә тими, бөтен эшне эшлиләр. Кызлар эше дип тормыйлар, малайлар эше дип тормыйлар. Савытта жуалар, өйдә җыештыралар, идәндә себерәләр. Чарада шулай ук әниләр көне уңаеннан үткәрелгән төрле бәйгеләрдә җиңгән мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм мәктәп укучылары да бүләкләнде. Бәйрәм мәдәният йорты үзешчәннәре һәм балалар иҗат төркемнәренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда әниләрне хөрмәтләсәләр, әлбәттә бөтен Россия ярышларында югары әзерлек күрсәткән яшь үсмерләр кызларны тәбрикләделәр. Спортчылар белән чәй истәле артында узган очрашуда Лина Хәсәншина да булып кайтты. Вы самые прекрасные, сильные и опасные девушки нашего города и района. 100%. Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә ирекле көрәш белән шөгыльләнүче кызлар өчен 2022 ел бик нәтиҗәле булды. Бүген Әлмәтнең 3 спортчысы барлыгы 30 кешедән торган илнең җыелма командасы составына керә. Когда ехали на соревнования, очень надеялась, что попаду в тройку, так как это отбор в сборную был. Вот. Когда заняла 3-е призовое место, была очень рада этому, что попала в сборную. Эмоции, так скажем, переполняли. В сборную России я попала с тех пор, когда заняла 3-е место в Раменском. И на этих соревнованиях в Смоленске я подтвердила свой результат. И, наверное, быть в сборной России – это очень ответственно и очень круто. Очрашуның максаты спортчылар хакында кайгырту, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм спорт белән шөгыльләнүгә җаваплы карасаң, берничә ел дигәндә уңышка ирешеп була икәнне күрсәтү. Весь коллектив, тренеры и сами спортсменки сделали в этом году рывок развития. То есть это итог большой работы. Они даже не то, что у них там тренер и подопечные, они уже больше как семья такая. Шыннан да көрәшче кызлар тренерлары Эдуард Гаджиев һәм Эльмира Нәфисуллинаны спорттагы әти-әниләре дип атый. Җыеннар вакытында ярышларга барганда алар һәрчак бергә. Келәмдә әзерлек һәм матур көрәш күрсәтеп, ил күләмендә югары нәтиҗәгә ирешү әлбәттә бердәм эш нәтиҗәсе. Лина Хәсәншин, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.